Xayrlı gün. Biz Bolacak Jere konsertlar циклына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Рамилә Әхмәт Закир кызы Сахабетдинова, Шаян ТВ каналының башкарма директоры, баш мөхәррире, педагогия фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Алсу Рөстәм кызы Нәбиева, Россия кооперация университеты ректоры, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Мәрхәмәт Милосердие, Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатлары оешмасы рәисе, Илмир Җәүдәт улы Низамов, Болашак җыры бәйгесенең жюри әгъзасы, пианист һәм композитор, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Азалия Рафис кызы Шәрипова, Болашак җыры концертларын алып баручы, Шаян ТВ каналының алып баручысы, Кәрим Раушан улы Галиев, Сәйлән фестиваленең җиңүчесе. Беренче сорау Рамилә Әхмәт Закировна сезгә. Болашак җыры концертлары кемнең идеясе белән менә тормышка ашырылды? Бу концертларның максаты нидән гыйбарәт? Микрофон. Хәерле көн барыгызга да. Мин бик шатмын сезне күрешүгә. Әлбәттә инде без шундый зур яңалык белән килдек. Безнең өчен Шаян ТВ каналы өчен бик зур яңалык һәм әлбәттә инде бик зур җаваплылык өсти торган шундый зур проект. Без Болашак җыры дигән концертлар циклын башлап җибәрдек. Шундап та менә сез инде беләсез, Болашак җыры дигән безнең бәйге бар. Анда безнең 2 ел дәвамында безнең 10 клип ясадык, без әйме 10 җырга аранжировка ясадык. Безнең 10 җырыбыз барлыкка килде. Аннары безнең Сәйлән фестивале җиңүчеләре бу җырларны матур итеп башкаралар. Һәм инде безнең Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә эшли торган бу проект. Biz инде башта бу Болашак җыры бәйгесен беренче елны җырлар белән генә тәмамладык бит инде әйме, икенче елны инде безгә безнең Татарстан Дәүләт Советы рәисе Марат Готов улы Әхмәтов безгә тәкъдим итте. Сез инде китаплар да чыгармыйсызмы дип инде җыентыклар дип. Әлбәттә инде без бу идеяны хуплап алдык. Китаплар чыгардык һәм әйдә китаплар инде барлыкка килгәннән соң китапларыгыз бик матур булды. Бөтен балаларга да ошады. Әйдәгез концертлар да оештырып җибәрик дип менә аның төп сәбәпчесе әлбәттә инде безнең идея Марат Готов улы Әхмәтовныкы. Шуннап та менә бу концертларны башлар алдыннан без бик күп уйландык, бик күп кенә номерларны сайлап алырга, тагын бит әле 10 номер гына түгел, бер концертта безнең 20 номер. Шуңа күрә Сәйлән фестивале җиңүчеләрен дә эшкә җиктек. Алар белән бергәләп матур концертыбызны 25 май көнендә Мәскәү дигән безнең мәдәни үзәктә үткәрдек тә. Рәхмәт. Роликларны карыйбыз. Билегез. Һәр беребезнең балачактан истә калган иң яраткан җырлары бардыр мөгаен. Нәкъ бүген без Болашак җыры дип аталган концертта әйдәгез әле тизрәк безнең тамашачылардан һәм катнашучылардан аларның иң яраткан җырлары кайсы җыр икәнен белик. Болашак җыры Шаян ТВ телеканалы һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә оештырыла торган бәйге. Бәйгенең төп максаты сәләтле композиторларны һәм Рөстәм хәтерлисез мен инде интервью биргәнегезне дәвам итәгез генә инде техник сәбәпләр аркасында. Яңадан хәзер булачакмы? Менә сез күрәсез безне ничек матур итеп балалар каршы алдылар. Чөнки безнең төп персонажларыбыз Мияу, аны бик яраталар балалар, Шаян. Аларга зур бәйрәм булды бу, чынлап та Болашак бәйрәме булды. Каникул башлангач бит инде барыбер шундый бик матур чара булды. Алсу Рөстәм дәвам итәмен, инде интервью бирдегез. Biz Şayan TV kanalı белән күптән хезмәттәшлек итәбез. Бу инде беренче проектыбыз гына түгел безнең. Безнең төп максатыбыз хатын-кызлар депутатларының берлегенең оешмасының, сез беләсез инде социаль политика, хатын-кызлар мәсьәләләре, гаилә, балалар мәсьәләләре белән без шөгыльләнәбез. Шуңа күрә балаларны тәрбияләү бу безнең өчен төп максат. Һәм без шушы тәрбияләү мәсьәләсенә төрле яклардан киләбез. Быел инде
bilgenigizçe halk sәнгате yılı hem materyal bulmagan mirasыбызның, мәдәни mirasыбызның yılı. Шуңа күрә менә без шушы елда бергә Шаян ТВ белән менә шушы зур эшне алып барабыз. Монда балаларны тәрбияли. Балалар киләләр шушы концертларга һәм үз яшьләрендәге балаларны күрәләр сәхнәдә, аларның үсешләрен, аларның нәтиҗәләрен, аларның татарча сөйләшүләрен, матур җырлар җырлавын һәм шуларга сокланып карап, үзләренең дә шундый дәрәҗәгә менеп җитүләренә ышанып, шатланып, шушы концертларда бер-бирләре белән дуслашып, шушы балалар белән, сәхнәдә булган балалар белән элемтәгә кереп, шундый менә зур безнең татар мөхите, мәдәни мөхит, иҗади мөхит, һәрбер концерт вакытында яңа бер мөхит барлыкка килә һәм без аңа бик шатланабыз. Менә бу безнең концертлар Шаян ТВ белән Халыкара балалар бәйрәменә багышлап безнең 5 концерт узачак. Без инде башлап җибәргән идек аны 2 атна элек зур чара белән. Һәрбер концертта безнең әле күргәзмә дә бар. Ул күргәзмә татар мәдәниятенә багышланган. Анда төрле татар зыялылары турында информация бирәбез. Без татар сәүдәгәрләре турында. Аннары безнең инде экспонатларыбыз да бик уникаль экспонатларыбыз да бар. 16-нчы гасырдагы Коръән, Гаяз Исхакиның тавышы, без аны балаларга тыңлатабыз һәм менә балалар инде концерт башланганчы әле шушы күргәзмәдә дә катнашалар, карыйлар, өйрәнәләр, яңа информацияны беләләр һәм без аларга аны шушы күргәзмә буенча сораулар да бирәбез. Менә инде бу безнең шундый концерт кына түгел, шунда социаль гуманитар проектка әйләнде. Менә бу беренче идеябыз. Рәхмәт. Һәр генә. Без компьютерны сөндереп яңадан кабыздык. Әйдәгез роликны карап. Юк. Әйдә үзебез телебез Әйе. Видео барсын, үзем сөйләп торам. Әйе. Тамашачылардан, Менә һәм безнең катнашучылардан рәхмәт. аларның иң яраткан җырлары кайсы җыр икәнен белик. Балачак җыры Шаян ТВ телеканалы һәм Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә оештырыла торган бәйге. Бәйгенең төп максаты сәләтле композиторларны һәм шагыйрьләрне ачыклау, татар телендә балалар җырларын популярлаштыру. Бу концертның biz башлап җибәрдек бит инде моннан алданрак хәйрия концертлары бергә Шаян ТВ белән һәм татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә. Бу безнең өчен зур вакыйга, зур чара. Чөнки безнең концертларыбызга күп кенә балалар киләләр. Бу төрле гаиләләрдән килгән балалар. Кайбер балалар авыр хәлдә калганнар. Аларның башка җирләргә кайберләрнең мөмкинлекләре юк, алар инвалидлар. Biz аларны да алып киләбез. Менә волонтерлар буларак шушы концертларга. Безнең уйлавыбызча, безнең татар телен үстерүенә бер паебыз. Шуңа күрә без бу эшне бик яратып эшлибез. Балалар да бик яратып килә бу безнең концертларга һәм барыгызны да көтәбез. Бәйге 3 этаптан тора. Беренче тур кысаларында катнашучылар читтән торып гариза җибәрә. Соңыннан беренче тур нәтиҗәләре буенча жюри тәкъдим ителгән гаризалардан 20 катнашучыны сайлап ала. Нәкъ алар икенче турга уза. Өченче турга катнашучылар саны 5-кә генә кала. Алар бәйгенең җиңүчеләре дип санала. Конкурс нәтиҗәләре буенча һәр җиңүче өчен әсәргә профессиональ аранжировка, фонограмма ясау, җырга клип төшерү башкарыла. Шулай ук акчалата премия да каралган. Моннан тыш бәйгенең җиңүчеләренә Шаян ТВ телеканалының Сәйлән балалар телевизион фестивалендә үз җырларын башкару мөмкинлеге бирелә. Бездән балаларны яклау көне җитә. Шуның айдан Шаян ТВ татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә балачак җыры хәйрия концертлар сериясын башлап җибәрде. Концерт дәвамында тамашачыны җыр биюдән тыш бүләкләр уйнату һәм интерактив уеннар да көтте. Әлеге концертлар Казанның һәрбер районында куелачак. Шуңа күрә барлык теләгән тамашачыларны көтеп калабыз.
Onları bizin eğitip gidesi kilerine bu xeyriye deyip eğitken idik biz. Xeyriye yönelişi de bu konsertlarını biz başlagan idik. Baştan invalid balalar bilen alar için çıkış yasaganlar idi biznin seylende jingen balalarыбыз. Biz Derbышкыдагы balalar, yırtından balalarını alıp geldik. Hem başka balalarını da alarga informasyonu toplap, mine rayonlarda biz anı Sovet rayonunda başladık bu işini. Hem köpkene yeri olmagan balalar, Kalyaskada bulgan balalarını özü biz getirdik şu konsertka. Balalar bik şatlanıp şok katıp qaradılar. Bizim artistlarımızga sıklanıp qaradılar bizim artistlarımızga. Bik rahmetli bulup gittiler. Hem biz de bik şatlandık indi mine şu balalarının keyiflerin, köngüllerin köteri alganımızga. Hem biz bu işini devam etemiz. Mine 31 may gününe de bizim konsertimiz bula. Anda da bizim yeri almagan balalar da kileşek. Şu an göremne bu xeyriye yönelişi de var bizim. Rahmat. İlmir Cevdet Şirata sorum sizge. Siz nişi gülüsüz? Mine bu jırlar uzun ömürlü bulur mu iken? Şik beyerlisiz. Жырның гомерен аны беркем дә әйтә алмый, чөнки ничек менә халыкка китә ул, ничек балаларга китә ул, менә ул гел сер. Менә җыр язган вакытта да беркем дә әйтә алмый. Ләкин минемчә бу проект бик зур миссияны башкара, чөнки мәхәббәт музыкага, иҗатка, сәнгатькә ул балачактан ук башлана һәм менә бала шундый кызык формада музыкага якынайса, үзе дә җырласа, безгә җибәргәннәр кайбер җырларны балалар үзләре язганнар да дип беләм мин. Һәм ул бик сөендерә, балалар үзләре дә бик актив һәм ул бит ничек? Менә бу бит инде 3нче ел дип беләм мин бу конкурс. 3-нче ел, Илмир Өченче Җевдәт менә бу. безнең белән 2 ел эшли, Әйе. әлхәмдүлилләһ шөкер. Һәм менә бу 3 ел дәвамында без бик күп җырлар ишеттек, бик күп җырлар тыңладык. Һәм менә инде 5-се һәр ел сайын безнең җиңеп чыгалар. Менә бу эш тагын да ничә ел барса, дистәләр еллар барса, аннары соң инде шул зур җырлар саныннан әлбәттә берничәсе аның алтын мирасыбызга керәчәк дип уйлыйм мин. Һәм бу бит конкурс әле үзе әйтә, ничек әйтергә, менә авторларга игътибар итәргә менә бу темага, балалар өчен языгыз. Монда әлбәттә хәвәскәр композиторлар да инде бик күп, һәм профессионаллар да бик күп катнашалар. Һәм мин үзем дә менә сизәм, балачак җыры, димәк безнең халык, безнең балалар бу музыка, бу җырларга сусаганнар. Шуңа күрә бу бик кирәк әйбер дип сизәм мин. Илмир Җевдәтович кайсы әйтәсем килә, менә балачак җыры бәйгесендә катнашкан авторларга мин бик рәхмәтлемен, чөнки менә 10 җыр, алар 10сы да хит, әйме, тагын безнең 5 җыр була. 15 җыр безнең мирасыбыз, алтын мирасыбыз булыр дип мин 15 җырда барып җитердим һәм ул ел сайын безнең 5 җыр өстәлеп торачак. Әлбәттә, балаларга язу бик кыен, ләкин менә күрәсез бит сәхнәдә ничек балалар рәхәтләнеп җырлыйлар, ничек клипта матур төшәләр, әйме. Менә инде ул безнең күреп торабыз, бу балачак авторлар үзләренең хезмәтләрен күрәләр һәм әлбәттә инде менә бу хитларны җырлап үсәрләр безнең яшь буын, үзенең телендә җырлап үскән һәм үзенең туган теленә ихтирам уята торган бу бәйге һәм бу концертлар дип әйтеп үтәсем килә инде. Һәм без Азалиягә сүз бирик. Менә алып баручы буларак әйтсәң иде, концертлар тамашачыларга ошадымы? Сине ничек кабул иттеләр һәм үзең ничек кабул иттең? Микрофонга бас. Исәнмесез? Минем уйлавымча, бу концертлар циклы ул балаларга шатлык исти, чөнки алар үзләре дә безнең белән бер дулкында безгә кул чабып торалар, елмаялар. Аларның сәхнәдән менә шул балаларның шатлыклы йөзләрен күрү, ул шундый рәхәт. Һәм алга таба да шундый концертлар дәвам итсә, минемчә балаларның күңелен күтәреп булыр иде, чөнки мин үзем дә шундый концертка барыр идем, үзем дә шундый яшьтәге бала буларак та. Һәм
Үземә дә минем балалар өчен менә шундый концертлар алып бару бик ошый, чөнки мин балаларның күңелен күтәрергә бик яратам. Азалия кыскача гына үзең хак белән дә таныштырып китсәң иде, син кайдан, ничек шулай татарча яхшы беләсең? Кайда укыйсың? Мин КФУ каршындагы Шәһәбетдин Мәрҗән исемендәге 2нче татар гимназиясендә белем алам. Күп кенә кеше әгә сырый татар телен нишләп шундай әйбәт беләсең дип. Минемчә, моның төпсере гаиләдә татарча сөйләшкәнгә, татар балалар каналында алып барганга, шулай ук татар мәктәбендә укыганга. Үзем мин музыка мәктәбенә дә йөрим, үземне төрле яктан үстерергә тырышам. Һәм Шаян ТВ дә моның өчен бик күп мөмкинлекләр бирә. Рәхмәт һәм чираттагы сорау Кәримгә. Кәрим, шулай ук башта үзең белән таныштырып китсәң иде, син кайдан укыйсың? Кайда укыйсың? Син кайдан? Мин 149-нчы лицейда белем алам. Җырларга бик яратам, музыкаль мәктәбенә йөрим, гармунда укыйм, уйныйм. Һәм синең нинди уңышларың бар инде, менә шулар хакында сөйләп китсәң иде. Мин Сөйлән фестиваленең җиңүчесе, балачак җырының, мин татарча сөйләшәм, җырын башкарам Әминә Әхмәтҗанова белән. İşe konserti buldu Kerim'nin. Ayda spulşavi galeyim. Kerim şundi yaşkine bulsa da konsertler koya başladılar. Hazır indi bular tizden ayrılıp çıkacaklar. Bizden ayrım konsertler. Şuna göre qarab barığız bizning bağlarını Сөйлән җиңүчеләрен, яме? Һәм менә җиңгәч нинди хисләр кичерде, ничек кабул иттең инде, кемнәр кытладылар сине, ничек кабул иттеләр бу җиңүеңне? Мин бик шат булдым. Туганнар мине кытладылар, дусларым, дусларым кытладылар һәм якыннарым. Абделнурны кытладым үзеңне. Юк. Юк. Менә минем әйтеп китәсем килә укытучыларның рольләре турында. Менә Камарезин Нурна, Фирдәүс Габделнуровна, менә мәктәпләрне, бу гимназияларны җитәкләгән ханымнар шуның хәтле көч биреп, шуның хәтле тәрбия биреп, аерым эш алып баралар бит шушы балалар белән. Менә мин Кәрим үзем дә 149-ны тәмамладым. Шуңа күрә әйтәсем килә инде. Анда искитәрлек зур тәрбия бирелә ул мәктәптә. Шуңа күрә менә шушы мәктәпләрнең тәҗрибәсе һәм менә гомумән аларның татар юнәлешләре буенча әле бит монда тел генә түгел, монда бит әле тәрбия мәсьәләләре дә. Менә дәресләр биткәннән соң тәрбия эше, аның программасы, татар телендә ничек алып барыла, нинди шундый матур түгәрәкләр эшлиләр һәм үз эшләрен башкаралар мәктәп нигезендә. Бу инде зур әһәмият бирә бу эшкә, бу нәтиҗәләргә һәм менә башка мәктәпләрдә дә шундый түгәрәкләр, шундый эшләр алып барса, безнең Кәрим белән Азалия шикелле балаларыбыз күбрәк булыр иде. Hem Şayan TV qarasаlar инде, Мансур Рөстәмов. Һәм Шаян ТВ карасалар. Һәм концертларның рухын бераз күзаллар өчен безнең бер номерыбыз бар. Кем икәнен әйтеп китсәгез иде, Рамилә ханым. Bu bizning Сөйлән фестиваленең җиңүчесе Наилә Славина. Дәвәни җырын башкара, балачак җырында. Бу җыр безнең җиңеп чыкты һәм менә ул җиңүче буларак бу җырны башкара. Әйдәгез. Авылга кайтырга дип көтүп аламчы айын, анда минем әбием, анда минем бабаем. Төтөндүнгә ямь-яшел йөгерәләр шикелләр, бик файдалы саф һава бары авылда диләр. Дәү, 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 дәүли, дәү, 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 гөр кунакка дәшәләр, гөр кунакка дәшәләр. Дәү, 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 дәүли, дәү, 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 дәү. Алар ки безнең өчен иң кадерле кешеләр.
Әбинең дәншәй, бабайымның күлі, рәхәт итәші айын шәйін, Кыршак күңелі әби әниләр белән авылны яратабыз. Шуңа каникул сайын без кунакка кайтабыз. Дәу, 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 дәүри, дәу, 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 дәүри, гөл кунакка дәшәләр, гөл кунакка дәшәләр. Дәу, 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 дәүри, дәу, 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 дәүри, алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Дәу, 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 дәүри, дәу, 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 дәүри, гөл кунакка дәшәләр, гөл кунакка дәшәләр. Дәу, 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 дәүри, дәу, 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 дәүри, алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм сорауларга күчик. Сезнең нинди сорауларыгыз бар? Безнең журналистларыбызның. Әйе. Исәнмесез, хәерле көн, Ватаным Татарстан газетасы. Менә конкурс турында сорыйсы идем, балачак җыры, иң беренче чиратта җырлар, авторларның барлыгын күз уңаенда тота бит инде. Һәм менә әле бер генә концерт куйсагыз да, бәлки инде килеп сораучылар бардыр. Сез бит инде мәктәп балаларын, мәктәп укытучыларын җыясыз концертларга. Килеп сораучылар бармы, мәсәлән, музыка укытучылары менә шушы җырны безгә дә бирегез әле дип, һәм гомумән мәктәпләр белән берәр нинди хезмәттәшлек бармы? Без бит инде соңгы арада зарланабыз, балалар өчен җырлар язылмый дип. Бу җиткереләме? Менә бу язылган җырлар, сез китапларда дип әйттегез бит инде. Менә шулар турында да сөйләп китсәгез иде. Рәхмәт сорау өчен. Әлбәттә, бик кирәкле сорау. Балачак җыры бәйгесе менә шушы кытлыкны яба инде бу дип әйтсәк тә. Дөрес булыр, чөнки бик күп кенә җырларны үзегез беләсез, хәзерге вакытта җырлар булса да балалар өчен аранжировкалары юк. Менә безнең аранжировкалар, менә шушы 10 җырның минусовка дип атала инде, минусларын алырга була безнең Шаян ТВ.ру сайтында. Һәм менә аның тексты да бар, шулай ук клавир да бар. Менә кем балачак җырындагы җырларны башкарасы килә, без бүтән мәктәпләргә дә тараттык. Менә бу китапларны, бу җыентыклар, җырлар җыентыгын, шулай ук безнең Сәйлән җыентыгын да без тараттык. Һәм менә районнардагы мәктәпләрдән инде безнең бик күп кенә без элемтәләргә кердек, элемтәдә торабыз инде. Алар безгә бик рәхмәтләр укыйлар һәм әлбәттә шушы җырларны безгә башкарырга кирәк иде. Тагын да җырлар күбрәк языгыз әле, күбрәк шулай аранжировкалар ясатыгыз әле диләр. Клипларны без инде карыйбыз диләр, балалар бакчаларында эшләүчеләр дә, тәрбиячеләр дә шалтыраталар, без карыйбыз үзебезнең дәресләрдә диләр. Татар теле укытучыларда, музыка укытучыларына да бик зур бүләк булды ул. Шуңа күрә менә мин тагын бер кат шушы Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясына рәхмәтемне белдерәсем килә. Чынлап та бик зур бүләк һәм бу кирәкле бүләк. Бу инде гомерлек бүләк. Чөнки менә бу китапларны чыккач инде без бөтенебез дә ала алмыйбыз бит инде. Без аның электрон вариантын эшләдек. Ул безнең Шаян ТВ.ру сайтында аны алып, мөмкин киләчәктә дә эшләргә кулланырга була. Рәхмәт. Тагын әйзел. Исәнмесез, Зилә Дәрҗманова, Ялкын журналы шуны сорау. Сез әйткәндегез, концертлар киләчәктә дә дәвам итәчәк. Сейдәш мәдәният үзәгендә дә, башка шәһәрләрдә, Казанда, паркларда концертлар дәвам итәчәкме? Әлбәттә, инде менә без әлегә Казан шәһәреннән башладык. Без инде 5 мәдәният үзәгендә, менә без 31 май көнне булабыз Тимер юлчылар мәдәният үзәгендә, аннары Соң Чулпан мәдәният үзәгендә 7 июнь, 16 июнь безнең Саид Галиев исемендәге мәдәният үзәгендә, Сәйдәш мәдәният үзәгендә без 21 июнь булабыз инде. Менә без балаларны җыйдык, каникулда килделәр.
Киләчәктә дә әлбәттә без аны дәвам итәсебез килә, районнарга да чыгасыбыз килә, чөнки районнар әйтәләр, безгә килегез, безнең балалар күрсеннәр иде, танышсыннар иде. Бу бит инде бик зур үрнәк безнең балалар өчен дә, балалар өчен балалар концерт куялар. Без бит аларны тәрбиялибез дә, аннары менә мин тамашачыларга карадым, 1 сәгать эчендә түзәрләр микән, әлегә хәтле тарихта булмаган бу вакыйга дип әйтеп китәргә кирәк. Балалар өчен балалар концерт куйганы юк иде әле былай. Сез минем белән килешәсездер. Мәсәлән, мин шундый масштаб 500 кеше бит инде мәсәлән, тимер юлчылар мәдәният үзәгендә анда 600 кеше булачак, 600 бала. Менә балалардан мин дә бераз курканым да, балалар җыелырлар микән, балалар тыңлый алырлар микән? Чөнки сез беләсез, балалар хәзер күбрәк видео карарга ярата һәм кыска варианттагы видеоларны карарга ярата. Без инде шуңа күрә концертны телевизион вариант итеп эшләдек. Бик видеолар да куйдык, безнең бит клиплар да бар. Аннан соң өстәмә безнең проектларыбыз бар, ул проектлардан өзекләр дә куйдык. 1 сәгать эчендә беркем дә зарланмады, бик зур рәхмәт әйтеп киттеләр. Бигрәк тиз бетте инде бу дип балалар инде бик канәгать булып калдылар. Рәхмәт. Әйе. Ләкин Татаринформ Гөлзә Ибраһимова, менә концертны карарга килгән балалар арасында бармы шундыйлар кемнәр, бәлки шулай концертта катнашырга теләк белдерә, бәлки ничек бәйгедә катнашырга дип сорап киләләр. Менә бу темага инде Асрүстәмнедер, чөнки менә Әлки районыннан безгә шалтыраттылар, сюжетны караганнар да, хәбәрләрдән безнең дә номерларыбыз бар дип. Бу информацияны менә концертта катнашкан балаларга гына түгел, менә концертны караган балаларга гына түгел, бу без бөтен информацияны районнарга да җибәргән идек. Һәм хәзер районнардан да теләүче балалар шалтыраталар, аларның ата-аналары, безнең дә шундый сәләтле балаларыбыз бар, бездә балачак җырында катнашасыбыз килә, нинди критерийлар, нәрсә эшләргә кирәк, кая гариза язарга кирәк дип сорыйлар. Biz аларны Шаян ТВ-га, Рамиля ханымның командасына җибәрәбез. Һәм инде менә без беренче концертыбызны безнең әле менә башладык кына. Без аның алдында тагын бер шундый пилот буларак концертны уздырган идек. Инде менә 7 үзенең тәкъдимен язган, белдергән балабыз бар, яңа бала. Катнашасы киләләр, балаларның катнашасылары килә. Нинди җырларга ярый, менә олылар башкарган җырларга ярыймы дип сорыйлар, ләкин яки балалар өчен генә җыр булырга тиешме ул дип күп сораулар бирәләр. Без инде шушы сорауларга карап әйтә алабыз. Бу концертлар бик кызыксындыру хисен тудырды балаларда да, ата-аналарда да, укытучыларда да. Күп кенә музыка укытучылары да мөрәҗәгать итте. Менә сездер сорау бирдегез, ноталар турында да, фонограмма турында да сораштырдылар укытучыларыбыз. Biz ничек кая алырга мөмкин, Шаян ТВ-ның сайтына ничек кирип кая карарга икәнен бөтенесенә шушы информацияны бирдек. Аннары әйтеп китәсебез килә, без Шаян ТВ һәм без мәрхәмәт хатын-кызлар депутатлар берлеге әле шушы процесска Мәгариф министрлыгында чакырдык. Чөнки шушы Мәгариф министрлыгы аша музыка укытучылары аша бу балачак җыры конкурсы турындагы информацияны без турыдан-туры мәктәпләргә, турыдан-туры музыка укытучыларына җиткереп, һәм шуннан инде музыка укытучылары аша сәләтле балаларны җыеп, концертның һәм бәйгенең масштабын тагын да үстермәкче булабыз алдагы елларда. Әйтеп китәсем килә инде, балачак җырының төп максаты бит инде менә шушы 10 җырны тәкъдир итү, 10 клипны тәкъдир итү. Һәм мин менә кадерле балалар, сезгә кадерле балалар, укытучылар, сезгә мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсем килә. Әгәр дә сезнең шушы концертларда катнашасыгыз килсә, Сәйлән дигән фестивальдә катнашыгыз. Шушы Сәйлән фестивале аша без сезне үзебезнең концертларыбызга да кертеп җибәрә алабыз. Рәхмәт. Тамам. Сораулар бармы? Әйе. Бер җәләтүчесеннән сорыйм, менә балалар өчен һәм олылар өчен җырларга иҗат итү нәрсәсе белән аерыла ул? Менә бармы шунда да? Кемдер әйткән бит, для детей нужно писать так же, как для взрослых, только лучше дигән кемдер. Һәм мин бу фикер белән бик килешәм. Ну, әлбәттә инде җыр ягыннан анда диапазоны бик зур булырга тиеш түгел, чөнки бөтен бала аны җырламаячак, ул бик авыр җыр булса әлбәттә. Музыка ягыннан инде
ниндидер кызык образлар табылырга тиеш. Ул әлбәттә кейиндә дә булырга мөмкин, ул текстта да булырга мөмкин, ул нарса аранжировкада да булырга мөмкин. Ул баланы менә андай фишкасы булмаса җырда дип әйтим инде шулай заманча. Кызыксындырырга бик авыр һәм менә без шул җырларны менә шулай излибез. Бер яктан профессиональ, икенче яктан милли рухлы, өченче яктан тексты да актуаль булсын бүгенге көндә. Һәм менә шундый кызык әйберләр җырда булса, ул җыр әлбәттә финалга узачак дип уйлыйм мин. Һәм андый җырларны язарга җиңел түгел. Чөнки менә нинди шундый оригиналь форма табарга ул гел кыен, ләкин безнең авторлар тырышалар. Һәм менә күпме безгә җыр килде? 100дән артык җырдан менә без башта 20-не генә сайлап алабыз. Аннарысын менә шул 5-не. Шуңа күрә конкуренция бик зур. Шуңа күрә җырлар табыла барыбер дип сизәм мин. Һәм менә сез жюри буларак катнашасыз бит инде Илмир Җәүдәт өчен. Үзегезнең дә сез жюри әгъзасы булгач катнашырга хокукыгыз юктыр инде дип беләм. Беренчедән мин аның турында сораган идем беренче көнне үк. Әйдәгез әйтәм катнашып булам, ләкин ул әлбәттә дөрес булмас. Ул инде син я жюри бул, я үзең катнаш. Ләкин мин барыбер балалар өчен җырлар язам. Күбесенчә алар музыкаль театр белән бәйле, менә музыкаль спектакльләр, шул ук Курчак театрында берничә спектакль минем бара, аерым ниндидер җырлар бар. Һәм менә бу конкурста ничектер мине инди, шул эшне дәвам итәргә һәм илһамландыра дип әйтә алам. Кем белгән, бәлки берәр елны мин жюри буларак катнашмасам, мин ул елны җырларымны да җибәрермен дип уйлыйм мин. Күз күрер. Һәм менә әйтергә кирәк, мин үз ягымнан әлбәттә теге профессиональ шундый мөхиттә кайнаганга күрә, мин анда минем җырчыларым да бар, кем аранжировкада ясый мин беләм. Теге әзме күпме мин җырны чыгара алам. Менә бу конкурс күбесенчә сәләтле кешеләр өчен, авторлар өчен, кем менә җыр яза, ләкин белми ничек ул җырга юл табарга. Һәм менә бу балачак җыры конкурсы ул менә ул юлны табарга ярдәм итә. Минемчә менә бу аның иң зур миссиясе. Һәм җырларны сораулар бармы? Балачак җыры конкурсы ел сайын үткәреләме? Ел сайын үткәрелә. Менә Кәримне мактадыгыз, концерт куйды дип, аның җырлавын ишетеп булмас микән? Кәрим әйдә. Җырлап күрсәтәсезме ул? Нинди җырны? Нинди җырны яратасың? Татарча сөйләшә. Әдрән диңгез җырын йөрүме? Әдрән диңгез нинди җырны? Мин татарча сөйләшәм. Барлык телләр арасында иң якыны үз телемнең бишек җыры биргән мине үстереп, дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем, татар телен белмәсәм, дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем, татар телен белмәсәм. Молодец, Кәрим, сиңа халык артисты исемен яуларга насыйп булсын. Рәхмәт. Әдрән диңгезендә җырлыйсыңмы инде? Бер куплет. Әдрән диңгез, гүзәл диңгез, ой гүзәл диңгез. Күп яуларны күргән диңгез, күргән ул диңгез. Тау батыра Искәндәргә, Жан дауасын биргән диңгез, биргән ул диңгез. Әдрән диңгез, зәңгәр диңгез, ой зәңгәр диңгез. Култыклары 108,
%8 Үзнең батыр уларына Көрәш дәртін биргән диңгез, биргән ул диңгез. Шулайрак. Рахмет. Сұраулар бармы? Менің жюри ағзалары турында сұрайсым келген еді. Менә жырның шиғырына кім бейе бере? Тағын кімдер бар сіздің? Безнең әлбәттә инде жюри шундый профессионал жюрилар, biz алар белән бик рәхәтләнеп эшлибез. Менә Сәгыйть абый Хәбибуллин ул безнең инде шундый үзегез беләсез, музыка белгече, консерваториядә эшли. Резидә Ахиярова безнең композитор, сүзләргә килгәндә инде безнең Рәзилә абый Вәлиев һәм шулай ук безнең Рәзилә абый Вәлиев безнең яраткан шагыйрыбыз, Татарстанның халык шагыйре. Аннары безнең Татарстан Язучылар союзы берлеге җитәкчесе Иркаил Зәйдулла безгә катнашты, быел бергә эшлибез, безгә бик ярдәм итә. Профессионал жюри эшли һәм әлбәттә менә Илмир Җәүдәтович мен ялгыш әйтә димәс, без бик бәхәсләшәбез җыелышларда. Аннары соң безнең Әлфия Ибраһимовна Җаббарова консерваториядә, Казан консерваториясендә эшли. Һәрбер җыр өчен без көрәшәбез. Илмир Җәүдәтович шулай буламы? Мәсәлән, жырның музыкасы бик әйбәт, менә шигырын сез төшереп, яки башкалар төшереп калдыра, яки киресенчә Андый хәлләр булгалы, әлбәттә, менә без музыка ягыннан зур бәя куябыз, кызганча каршы текстта ниндидер менә шундый кимчелекләр бар, һәм ул бит җыр ул менә ничек әйтергә, без аны җиңел жанр дибез, легкий жанр дип атыйлар аны. Ул тыңлар өчен җиңел, менә язар өчен, эшләр өчен җырны яздырыр өчен аның бик күп хезмәт сорый ул. Чөнки ул музыкаль формада, ул поэтик формада, ул әлбәттә җырчысыннан да туры килә. Безгә җырларны кайбер вакытта балалар җырлап җибәргән һәм безгә әлбәттә аны җиңелрәк кабул итәргә. Кайбер авторлары үзләре җырлый һәм бик җиңел булмый безгә. Кайбер җырларның музыкасы аерым, тексты аерым, ләкин безнең жюри әгъзалары бик профессионал һәм мин саныйм, без бик дөрес эшне алып барабыз дип. Ләкин менә әйтеп киттеләр инде, бәхәсләр туа дип. Менә яхшы җыр очраган вакытта бәхәс бер дә тумый. Без барыбыз да безне тыңлап та бетермибез бу яхшы җыр. Бу ул сизелә бит инде беренче ноталардан ук инде ул сизелә. Шуңа күрә шулай. Иҗади бәхәс дип әйтеп киткән идем инде. Аннары соң менә халык педагогикасына да таянып, без бит инде җырларны сайларга тырышабыз. Педагогика фәннәре докторы безнең яраткан укытучыбыз Әнвәр Нуриәхмәтуллы Хуҗаәхмәтов та безнең жюридә эшли. Гомумән алганда бик шундый бик яхшы команда, без бик шатбыз, бик рәхмәтлебез жюриларыбызга, аерым баш иям. Рәхмәт чакырган өчен жюри йөзеннән әйтәм. Логотипны кем идеясы һәм нишләп шундай кызыл төстә әйтергә булдыгыз? Шаян ТВ стилендә Төрле стильләрдә әймен. Балачак җыры бит инде ул кычкырып торга тиеш балачак җыры дип инде. Һәм бу бик матур төс шундый килешә торган. Монда сары төстә бар, игътибар итсәгез, монда микрофон да бар, монда бик ак төстә бар, үзегез беләсез. Монда бик ачык, матур төсләр, балачак төсләре дисәм дә ялгыш булмас. Сезнең нинди фикерләрегез бар, Рәмис әфәнде? Нәрсәгә үзгәртергә кирәк дип уйлыйсыз? Монда булай карап нәрсәдә үзгәртергә кирәк дип әйтеп булмый инде. Сезнең бит инде шулай кабул ителгән. Кемнең идеясы икән дип сорауым инде. Кызык булып. Безнең пиарлар идеясы, яшьләр идеясы, креатив һәм озын гомерле идея дип уйлыйм моны. Ул сары фонда. Тагын сораулар бармы сезнең? Бәлки сезнең әйтәсе теләкләрегез бар. Минем инде әйтәсе сүзем шул, әлбәттә тагын бер кат инде әйтеп үтәргә кирәк. Хәзер безнең комиссия бит инде Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү комиссиясе дип атала.
Без бергәләп эшлибез, тагын да безнең әле бик күп проектларыбыз бар, бергәләп эшләргә насыйп булсын. Һәм иң мөһиме менә без татарлар, безнең Азалияның шигыре дә бар әле, без татарлар дип хәтерлисеңме, ничек чыгып сөйләдең? Без татарлар дип. Искә төшерә аласыңмы? Менә шул югары нотада бетерәсе килгән, без татарлар үзебезнең телебезне сакларга тиеш. Шаян ТВ каналының төп максаты ул әлбәттә татар мөхитен тудыру, татар мөхитен җырлар белән дә бик матур шундый аң белем бирә торган проектлар белән дә алга бара торган безнең телебез һәм без тел сагында торучы канал Шаян ТВ белән бул телне саклау менә безнең юл. Без татарлар. Шулай диеп белә безне бөтен дөнья илләре. Без татарлар. Батыр халык дигән зур даныбыз әле сүнмәде. Рәхмәт, Азалия. Сүзләрегез бармы? Юкмы? Тагын бер тапкыр рәхмәт әйтәсе килә минем менә шушы яшь балаларыбызга, безнең артистларыбызга, Рамиля Әхмәт Закировнага, шундый менә гомумән Илшат Юнусовичка шушы зур эшне алып барган өчен һәм һәрбер жюри әгъзаларына бу чынлап та бик зур һәм бик җаваплы эш. Монда иҗади бәхәс тә бар, монда инде безнең яраткан балаларыбыз да бар. Без инде аларның үсүләрендә күрәбез, аларның җырларында өйрәнеп яратабыз һәм үзебез дә җырлыйбыз. Һәм менә һәрбер артистыбызның, нәни артистыбызның алдагы юллары ачык булсын. Һәм дә инде менә үзегез әйткәнегезчә Татарстанның халык артистының бик данлы шундый исемен яуларга язсын ул балаларга. Рәхмәт сезгә, Виктор. Матбугат конференциясе төгәллибез. Рәхмәт.